Хәерле көн. Без Татар яшьләре көннәрен уздыруга багышланган матбугат конференциясенә җыелдык һәм безнең кунакларыбыз Татарстан яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары Тимур Җәүдәтович Сөләйманов һәм Идел яшьләр үзәре директоры Ләйсән Наил кызы Сафина. Сорауны Тимур Җәүдәтович сездән башлыйк инде. Башта Татар яшьләре көннәренең күпмедер дәрәҗәдә тарихын да искәртеп сөйләп китсәгез иде, бу кайчан башланды һәм нинди максаттан башланган иде? Хәерле көн, зур рәхмәт барлык журналистларга шундый мөмкинлек өчен. Чөнки әйбәт, кызыклы һәм мөһим проектлар турында әлбәттә күп кешеләр белергә тиеш. Һәм иң беренчедән безнең яшьләребез белергә тиеш. Менә андый мөмкинлек бар. Һәм без бүген ике проект турында сөйләмәкче булабыз. Беренчесе менә язылганча ул Татар яшьләре көннәре һәм аның тарихы шактый. Мин үземне бик начар хәтерлим 90нчы елларда шул, чөнки безнең зур проектның башланышы быел 30 ел була. Миңа 2 яшь генә иде. Һәм әмма дә ләкин менә бер күпмедән соң үсә бара, минемчә һәрбер менә яшь кеше олыгая бара, аеруча балалар туганда син аңлыйсың менә нинди дөрес идея иде бу, менә шул проектны башлап җибәрергә. Чөнки ул әлбәттә зур мөмкинлек, төрле төбәкләрдә, башка шәһәрләрдә яшәгән торган яшьләрне менә берничә көнгә бергә туплап, аларга мөһим һәм актуаль һәм заманча технологияләрне өйрәтеп, аларга аннары үзләренең проектларны булдыру мөмкинлеген бирү, аларга менә шул яктан, методик яктан ярдәм күрсәтү һәм чөнки алар аннары шулай бергә килеп, бер мөхиттә булып, бер күпме, аннары әлбәттә татар яшьләре өчен үз төбәкләрендә үзләре өчен генә түгел, менә барлык яшьләр өчен кызыклы проектларны булдыра ала. Чөнки төп идея менә шул проектның ул әлбәттә менә татар яшьләренең бер дулкында булуы, онлайн форматта гына түгел, хәзер Аллага шөкер безнең андый мөмкинлекләр бар. Кесә телефоны аша, интернет аша хәбәрдә булырга, офлайн форматта бергә җыелышып, күзгә күз карап, менә энергия туплап бер-берсеннән һәм белем алып, соңгы яңалыклар белән бүлешеп, аннары үз илләренә кайтып, менә проектларны алга таба җиткерү һәм оештыру. Һәм менә шул проект ул шундый магнит булып тора, минемчә. Яшьләр өчен һәм алар омтылалар катнашырга, килергә. Төп безнең аудитория менә шул проектта ул 18 яшьтән алып 30 яшькә аудитория катнашучылар. Әмма дә ләкин менә әле генә без пресс-конференция башлаганча Ләйсән белән, Рәмиз белән яшәп алдык. Шаярып бер күпме менә хәзерге вакытта менә шул проектның башланган көннәрне алсак, менә анда булган катнашучылар, алар бит инде 45-50 яшьлек инде яшьләр. Димәк, менә бик әлбәттә кызык булыр иде минемчә менә алар белән, әлбәттә кайберәүләр белән без хәзер дә элемтәдә шулай бит Ләйсән, әмма бәлки менә шундый неформаль берәр көнне сайлап, аларны чакыртып, бергә әңгәмә форматында алар үз хатирәләрен бүлешсәләр һәм алар уйлаган фикерләр, проектлар турында бүлешсәләр, бүгенге көнне катнашкан яшьләр өчен минемчә ул да бик кызык булыр иде. Чөнки менә төп идея ул менә әлбәттә бергә, бер яктан һәм бердәм булырга. Әмма дә ләкин сүздә генә түгел, проект аша. Һәм һәрберсе килә үз проекты белән, үз идеясы белән, һәм анда белем алып, аннары кайта технология белән. Ничек ул үз проектны тагын да әйбәтрәк
һәм башка яшьләргә кызык булсын дип, аны заманча ребрендинг ясап, алга таба алып бара ала. Менә шул төп идея, менә сезнең Рәмис, синең мөмкин булса соравыңа җавап биргәндә. Һәм нәрсә бик әйбәт, һәм ул әлбәттә менә шул яшьләр көннәренә хәтле безнең узачак матур бер смена. Ул да булса милләтебез хәзинәләре, ул да инде традицион смена әйтеп була. 20 ел дәвамында ул чит төбәкләрдә яшәүче татарларны җыя торган смена, балаларны җыя торган смена. Һәм монда без күрәбез ниндидер шундай дигән традиция, бәйләнеш. Ул бит зур дигән челтәр әйтеп була. Менә балалар киләләр, күрәләр. Аннары студент булгач инде мин дә килермен, катнашырмын һәм автономиядә актив катнашып үз төбәгемдә менә Татарстан аша менә шундый мөмкинлекләргә ачкыч таба алам дигән фикердә үсәләр. Менә шул бер яктан бик гади, әмма икенче яктан бик кирәкле бер идея. Һәм шуңа күрә аерым рәхмәт әйтәсем килә әлбәттә Идел командасына, чөнки һәрбер идеяның, һәрбер проектның үзәгендә кеше булырга тиеш һәм команда булырга тиеш. Һәм Аллага шөкер, ул команда бар. Без менә үткән атада гына әле эшләшкән идек. Менә хәзер киләсе елга планнарны яңартабыз дип, яңа проект офисын без ачып җибәрдек. Ул да булса милли һәм актуаль аның исеме. Чөнки безнең милли проектлар, алар әлбәттә актуаль булырга тиеш. Традицион әлбәттә яктан, әлбәттә тарих белән бәйле, әмма дә ләкин алар актуаль һәм кызыклы һәм заманча булырга тиеш безнең яшьләребез өчен. Менә шул. Рәхмәт. Рәхмәт. Һәм программа турында сөйләп китсәгез иде Ләйсән, нәрсәләр көтелә, ничә кеше чакырыла? Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Мин дә Татар яшьләре көннәреннән башлыйм, гәрчә ул августның ахырында, 26-сыннан 30-на хәтле узса да, без алдагы 2 елга кебек шулай ук Борис полевой теплоходында 150 делегат җыярга планлаштырабыз һәм алар Россиянең 40 төбәгеннән. Һәм бүгенге көнгә безнең инде Үзбәкстаннан һәм Төркиядән заявкалар инде килеп иреште, ләкин заявкалар кабул итү әле августның 10-сына хәтле дәвам итә. Шуңа күрә әле яшьләр үз заявкаларын тутырып, юлламаларны безгә җибәрә алалар. Алдагы елларда әгәр дә без Борис полевой теплоходы белән Самара, Ульян, Тольятти болгарларны карап кайткан булсак, без быел инде аның юнәлешен бераз гына үзгәртергә булдык һәм федерациянең үзәгендә урнашкан Түбән Новгород, Ярославль, Кострома һәм Чебоксар шәһәрләре булыр дип планлаштырабыз. Шуңа күрә анда яшәүче татарларның да тормышын күреп, иҗтимагый татар тормышы ни хәлдә, нәрсәләр белән шөгыльләнәләр, нинди яңа яклары бар, кайсы яклар җитешсез һәм башкалар белән дә менә шундый проблемаларны уртаклашып, без яшьләр анда яшәүче татарларның тормышын күреп кайта алырбыз дип планлаштырабыз. Аннан кала программада елдагыча инде мастер-класслар, эшлекле сессияләр, проектлар сессиялары булачак, чөнки татар яшьләре көннәренә килүче яшьләрнең һәркайсы заявка белән бер рәттән үз төбәгендә бүгенге көндә оештырыла торган инде булса бер проектны язып җибәрергә тиеш һәм татар яшьләре көннәре кысаларында ул аны якларга тиеш. Ягъни башкалар белән ул шушы идея белән уртаклаша, бүлешә һәм аннан кала безнең бит әле ел саен шушындый төбәкләр арасында ярыш формасында да бара, чөнки яшьләр алар һәрвакыт шундый актив, конкуренция өчен ачык һәм алдагы елларда мисал өчен кечерәк делегациялар булган Кырым, Алтай, Ханты-Мансийский автономный округ кебек менә төбәкләр быел инде 4-5 кеше безне кабул итегез әле дип шундый шалтыратулар без кабул итәбез һәм без бик моңа сөенәбез, чөнки димәк алдагы елларда 1-2 генә кеше килгән делегатлар инде бүгенге көндә үз тирәләрендә шундый ук идея, татар идеясы белән янып йөрүче кешеләрне җыя алганнар һәм быел да алар инде делегация ягыннан, состав ягыннан ишәеп киләләр. Шуңа күрә без ышанабыз, ул төбәкләрдә дә тиз арада, якын арада татар проектлары булыр. Яшьләр арасында һәм балалар арасында. Билгеле, татар яшьләре көннәре ул күңел ачу площадкасы гына түгел. Елдан ел чит төбәкләрдә яшәүче яшьләребезнең татар телен белү дәрәҗәсе кими бара. Бу бик зур проблема һәм
без моны бик яхшы аңлыйбыз. Шуңа күрә шушы көннәр дәвамында да аларга менә төрле методикалар тәкъдим итәбез. Татар телен ничек укытырга мөмкин, аларда мәктәпләрдә юк, балалар бакчалары да юк, әмма дә ләкин якшәмбе мәктәпләре форматларында һәм башка форматларда кайбер төбәкләрдә әле бүгенге көндә эш алып барыла. Ул мәсьәләләр хакында да һичшиксез татар яшьләре көннәре кысаларында сөйләшүләр булачак. Һәм мин ышанам, алга таба да безнең менә барыбер татарча сөйләшә торган, яхшы аңлый торган, аралаша торган егет-кызларыбыз булмас түгел булыр. Ә инде милләтебез хәзинәләре профиле сменасына килгәндә, монда чыннан да булалар. Безнең бүгенге матбугат конференциясендә менә шулай ике темага багышлавыбыз юкка түгел, чөнки 13 августтан алып 23-нә хәтле безнең милләтебез хәзинәләре һәм без 2 көнгә генә ул да булса шимбә һәм якшәмбәгә иде яшьләр үзәге үз өйләренә кайтып, 26-сында без инде яңадан татар яшьләре көннәре белән юлга кузгалырга мәҗбүр булабыз. Шуңа күрә без әлеге ике теманы берләштерергә булдык. Милләтебез хәзинәләре әйткәнемчә 13-23 август 120 кеше бүгенге көндә Россиянең 12 төбәгеннән без заявкаларны кабул иттек. Иң зур делегацияләр арасында мин елдагыча Әстерхан өлкәсен, Удмуртия республикасын һәм Түбән Новгородны атар идем. Аннан безнең быел хайран күп санлы, мәсәлән, Әстерханнан 18 кешелек, Удмуртия республикасынан 16 кешелек, Түбән Новгородтан 9 һәм әйтергә тканмын Төмәннән шулай ук 15-16 кешелек делегация көтәбез. Шуңа күрә балалар килә һәм 13-нән алып 21 августка хәтле без Боровой Матюшны бистәсендәге Волга яшьләр үзәгендә яшәсәк, аннары 2 көнгә инде без балаларны 21-нән 23-нә хәтле Болгар шәһәрендә урнашкан Регина кунакханәсенә алып китәбез. Бу беренче чиратта аларга Болгарны тулаем яхшы экскурсияләр белән күрсәтү теләге, чөнки бер көнгә генә барып кайту балалар өчен бик авырга туры килә һәм билгеле 4-5 сәгать эчендә Болгарны тулаем кызганыч карап бетереп булмый. Шуңа күрә инде без аларга менә шундый сәяхәт формасында бераз гына урынны алыштыруда була һәм әйтергә кирәк, төбәкләр ничек кабул итәр икән дип без шундый бераз дулкынлану белән көткән идек. Алар өчен гомумән бу шундый, безнең балалар шуның хәтле шатландылар дигән менә шундый фикерләр ата-аналар исеменнән килеп иреште. Шуңа күрә безгә Аллаһ боерса исән-сау йөреп кайтырга балалар белән. Анда да инде елдагыча безнең мастер-класслар системасы, көн саен балаларга татар теле дәресе укытыла һәм аннан кала алар инде үзләре сайлап алган инде булса юнәлеш буенча мастер-класс сайлый алалар. Алар арасында вокал, хореография, татар тарихы, татар халык уеннары, икътисад, юриспруденция булачак. Шуңа күрә балалар яңадан менә шундый бер өлкәдә үзләрен сынап карый алачаклар. Сорауларыгыз булса, рәхим итегез. Сораулар булса, рәхим итегез. Сез Идел журналы Зөләйха шунда сорау, татар теле укытылачак дидегез, кем укытучылар, ягъни кем булачак? Сораугыз өчен рәхмәт. Безнең Идел яшьләр үзәгендә барлык белгечләр диярлек филология юнәлеше буенча менә мәсәлән Зөлфия Ибляминова, шулай ук Ләйлә Хәбибуллиналар. Безнең балалар 3 төркемгә бүленәчәк. Алдагы елларда әгәр дә без инде төркемләп татар телен укыткан булсак, быел инде без аларны татар телен белү дәрәҗәсенә карап бүләчәкбез. Шуңа күрә башлангыч, урта һәм татар телен камилрәк белүче балалар шундый юнәлештә аларга филология, татар филологиясе бүлеген тәмамлаган студентлар укытачак. Рәхмәт. Тагын шунда сорау да бар, балаларны кабул итәр өчен нинди шартлар? Без нинди шартлар аларга? Без беләсезме, балаларны кабул иткәндә без бер нинди дә шартлар куймыйбыз диярлек. Ни өчен дигәндә, балалар бит алар ниндидер иҗтимагый оешмаларга карамый, нигездә өйдә бирелгән ата-ана тәрбиясенә карап бит инде чит төбәкләр. Безнең бит чит төбәкләрдә бүгенге көндә балалар белән эшләү юнәлеше барлык оешмаларда да кызганыч юк. Шуңа күрә без чакыру хатларын җирле автономияләргә, региональ автономияләргә, татар милли үзәкләренә җибәрәбез һәм инде алар менә безгә делегацияләр туплап, балаларны алып килү Казанга, алып китү мәсьәләләрен хәл итеп, менә шундый, ягъни балаларга ул хәтле ниндидер шартлар куелмый. Татар телен Шарт бар. Нигә? Беренчесе теләк. Бу төп шарт һәм ул
бик мөһим шарт минемчә. Аның үзенең теләге булырга тиеш, менә Казанга кайтырга. Бу бер. Икенчесе, әлбәттә, әгәр дә менә оешмада күп кеше тели икән, алар үз арасында менә иң көчлесен сайлап алырга тиеш. Чөнки алар монда килеп, алар менә үзләренең төбәкләренең илчеләре. Чөнки без дә алар белән аралашабыз һәм карыйбыз менә нинди өлкәдә, нинди төбәктә, нинди форматта эш алып барыла. Чөнки алар нихәтле, алар актив, безнең өчен бу күрсәткеч. Һәм менә шул әйбер бар. Критерийларга килгәндә, менә минемчә, программада каралган, әгәр дә татар телен белү, әлбәттә, бер күпме дәрәҗәдә булырга тиеш. Чөнки программа татарча булгач, син телсез менә аны берничек тә ача алмыйсың. Әмма дә ләкин анда телгә килгәндә тел берничә дәрәҗәдә укытыла. Башлангыч дәрәҗәдә дә бар балалар, кем әле бик үк бәлки камил рәвештә белми татар телен, әмма теләп килә һәм аңлый, аның өчен бу татар телле мөхитенә керү мөмкинлеге һәм менә телне бер күрмәне камилләштерү мөмкинлеге. Менә шулай әйтеп була. Бу минемчә иң зур. Әмма киләчәктә һәм аерым әйтәсем килә, бу программа безнең ул ачык, аның турында барлык килгән катнашучылар белә. Һәм димәк, менә алар аны карыйлар, менә ничек үзләре туры киләләрме шушы программага. Чөнки ул бер яктан кызыклы, һәм ләкин җәй көнне уку елы алдыннан бер атна гына бар, 1 сентябрьгә хәтле. Менә кем менә шулай укуга да, белемгә дә тартыла. Менә шул балалар, димәк, килә һәм катнаша. Аннары беләсезме, менә аның бит төбәгенә карап тәле ситуациясе. Мәсәлән, алдагы елларда безнең Түбән Новгородтан 2-3 генә бала килгән булса, хәзер инде балалар да бит үзара аралаша. Ата-аналар да үзара аралаша. Мәсәлән, быел инде 9 бала килү. Димәк, ул төбәктә менә безнең смена турында сөйлиләр, үзара менә шулай мәгълүмат тараталар һәм яңадан килергә теләүчеләр булу. Бу безнең өчен бик зур үз эшебезгә карата шундый бер кайтаваз. Димәк ки, без үз сменабыз дәвамында менә шушы алдагы елларда килгән балаларны чын мәгънәсендә кызыксындыра алганбыз һәм алар ел саен Казанга килеп йөриләр икән, яңадан үз дусларын ияртеп киләләр икән. Димәк, ул төбәктә инде әкрен генә менә балалар да ниндидер автономия эшләрендәме, башка иҗтимагый эштәме алга таба катнашып китәләр дигән шушындый бер өмет. Менә теләүче лимит бардыр бит регионнарга. Мәсәлән, теләүчеләр артык күп булса, ничек сайланалар алар, нинди категориялар? Алар инде төбәкнең үз эчендә без, мәсәлән, безнең булды шундый еллар, шул Әстерхан безгә 40-50 урын кирәк диделәр. Әмма дә ләкин безнең урыннар шикле һәм без сменаның 3-тән берен, 2-дән берен бер генә төбәккә бирә алмыйбыз. Шуңа күрә без инде үз ягыбыздан аларны кыскартып, менә башка профильле сменалар да бар, башка министрлыкларда үткәрә, шул ук фән һәм мәгариф министрлыгы, сәләт лагерьлары бар. Әйдәгез, кайбер балалар анда да барсын, ә менә безгә мәсәлән без сезгә куябыз 30 урын, я булмаса 20 урын. Һәм инде балалар үзара менә яңадан менә шундый башка сменаларга бару мөмкинлеге дә ала. Шуңа күрә булды андый очраклар. Үз төбәкләре эчендә мин беләм, мәсәлән, милләтебез хәзинәләренә килү өчен кайбер төбәкләр, мәсәлән, яшьләр өчен, балалар өчен төрле проектлар оештырганда, әгәр дә сез волонтер буларак, ничек тә булса безгә ярдәм күрсәтәсез икән, димәк, рәхим итеп җәй көне сез Казанга юллама аласыз дигән менә шундый кызыксындыру юллары да бар төбәкләрнең үзләрендә, ләкин төрле төбәкләрдә ул төрлечә куелган. Рахмет. Сораулар бармы? Регина Софиулина, Вести Татарстан. Скажите, пожалуйста, в этом году есть какие-то изменения в программе? Может быть, новых организаторов позвали, участников? Кто будет мероприятие проводить? У нас в программе основное изменение, можно на татарском языке сказали об этом. С 13 по 21 августа мы будем находиться на базе молодежного центра «Волга», что находится в поселке Боровое Матюшино, а с 21 по 23 число мы вывозим всех детей в гостиницу «Регина», что располагается в городе Болгар. Это было сделано преднамеренно, дабы дать детям возможность в более спокойной обстановке на протяжении
полутора-двух дней посмотреть все достопримечательности Булгар, пообщаться и немножечко вот проникнуться атмосферой именно Булгар, потому что в предыдущие годы и дети нам говорили о том, что там съездить на 4-5 часов всего лишь на эту экскурсию, это, к сожалению, маловато. Основная, наверное, новость именно вот в этом. По проекту, если позволишь, да, Лесян, по проекту нетатарской молодежи хочется сделать отдельный акцент на содержательной составляющей. Мы, Министерство по делам молодежи Республики Татарстан, запустило одним из проектных офисов офис, который называется «Национальное актуальным». И этой осенью у нас запланирована большая акселерационная программа, которая направлена на то, чтобы интересные национальные проекты, они с участием ведущих экспертов из разных сфер, это и медиа, и киноиндустрия, это и люди, которые занимаются профессионально-социальным проектированием, продвижением проектов, они помогли бы нашим авторам и организаторам этих проектов осуществить некий ребрендинг и актуализацию. Мы понимаем, что если мы сегодня говорим о хорошем, качественном продукте, говоря о проекте, мы говорим в первую очередь о его востребованности со стороны молодежи. Это значит то, что он должен быть не только содержательно важным и значимым, это значит то, что тот контент, который мы даем и преподносим для молодежи, он должен делаться в интересной, актуальной форме и восприниматься. И вот мы уверены, что Дни татарской молодежи, с одной стороны, вот этот проект, он в связи со своей такой значительной историей, с традициями сохранит вот эту вот часть традиционную, культурную и ценностную. С другой стороны, с использованием современных технологий, актуальных, я имею в виду социальных технологий в первую очередь, позволит тем ребятам, которые приедут со своими проектами сюда, свои проекты актуализировать, обновить, может быть, там из конкретной какой-то своей идеи сделать и трансформировать этот проект и идею в сетевой проект, который будет по-настоящему востребован и интересен разной молодежи в регионах нашей большой страны. Поэтому вот новизна заключается вот в этой некой такой технологичности, наверное. То есть мы вообще представляем, если уместно такое сравнение, что это станет своего рода таким инкубатором таких национальных проектов. И посмотрим, что у нас получится, обязательно вам расскажем о результатах. Hayırlı gün, Tatar Inform Мәгълүмат агентлыгы. Бу сорау бәлки бераз сәйрәк тә тоелыр, чөнки смена татар яшьләре көннәре дип атала бит инде. Әмма шулай да әйтегез әле башка милләт яшьләре катнашамы, сез аларны берничек исәплисезме? Теге теләк белдерәләрме? Башка милләт яшьләреннән заявкалар киләме? Бу миңа калса бик уранлы сорау, чөнки быел әле күптән түгел генә Идел яшьләре үзәгенең Төркия яшьләр фестивале дигән тагы бер проекты бар. Ансы көз көне уздырыла һәм без төрле төрки милләтләргә караган яшьләрне җыябыз. Һәм беләсезме, безгә әле 3нче узган атнада Башкортстан яшьләре вәкилләре килде. Һәм без алар белән аралаша башладык. Безнең менә шундый 30 елга тиздән тула торган татар яшьләре көннәре бар. Менә шулай теплоходта барабыз. Заманында менә Иделдә яшьләр үзәге буларак нәкъ менә шушы проекттан чыккан дип шулай аралаша башлагач, безнең бүгенге көндә нәкъ шундый ук процесс бара диделәр алар. Мәйтәм, сезнең бит башкорт яшьләр көннәрегез бар. Алар ел саен шулай ук уздырыла. Әйе, уздырыла, ләкин соңгы арада ничектер сүлпәнәя башлады дип шулай аралаша киткәч, безне дә алыгыз әле диләр алар. Мәйтәм, сезнең килүнең төп сәбәбе, теләге, безнең менә сез ничек эшлисез икән, шуны карыйсыбыз килә диләр. Шуңа күрә безнең быел Башкорт яшьләр оешмасыннан бер вәкил булачак. Без алар белән шундый фикер алмашу, мәгълүмат алмашу форматында без менә аларны быел кунакка көтәбез. Мондый сораулар безгә башка милләт вәкилләреннән дә килгәне бар, әмма ләкин татар яшьләре көннәре ул бит инде
30 ел дәвамында чит төбәкләрдә яшәүче татар яшьләрен җыю идеясы белән оешкан. Шуңа күрә теге безнең башка проектларыбыз бар. Менә мәсәлән Төркия яшьләр фестиваленә килегез, ә монда инде безгә менә мөмкин булган хәтле үз проблемаларыбыз турында сөйләшергә, гәпләшергә, фикер алышырга урын калдырыгыз дигән без ничектер менә шушындыйрак бер позициядә торабыз. Гәрчә менә быел башкорт яшьләрен без чакырдык һәм алардан инде заявка килде. Айрым һәрбер проектның бар үзенчәлеге һәм спецификасы шулай бит. Шуңа күрә менә шул проектның менә үзенчәлеге менә шундый. Монда күбрәк автономияләрдән киләләр катнашучылар. Алар автономия булгач, әлбәттә анда теге актив, иң актив катнашучыларны без җыябыз. Урын 150 һәм менә шул 150 урынга әлбәттә теләүчеләр күпкә күбрәк. Әмма ләкин минемчә сезнең теге бу сорау кебек, әмма без аны тәкъдим буларак үзебез өчен алырбыз һәм бәлки менә нәтиҗәләрне, менә шул проектларның нәтиҗәләрен без бергә айрым бер очрашу форматында кемдә нинди тәҗрибә бар, теге тәҗрибә итеп аннары бүлешербез. Аннары безнең Италия Республикада төрле милләт вәкилләре белән эшли торган башка яшьләр оешмалары да бар. Һәр кешенең үз эш юнәлеше, шуңа күрә без ул яктан да теге бер-беребезнең нигенә кермәскә дип шушындый, русча әйткәндә условно шундый бүленеш бар. Шуңа күрә төрле милләт вәкилләрен җыя торган башка проектлар бар. Анда рәхим итеп килсеннәр. Менә татар яшьләр көннәре бүгенге көндә барыбер ничектер теге үз исеменә туры калып татар яшьләрен җыя. Сезнең алайса менә бу башкорт кеше вәкиле ул беренче чиракмы 29 ел? Беләсезме, алдагы елларда ул булган, аннары Татарстан белән Башкортстан арасында һәрвакыт нинди булса бер менә соңгы арада гына да бит инде күпме генә кызыклы хәлләр килеп чыкты. Ләкин миңа калса, без яшьләр алга таба барыбер теге бер-беребезнең аермалыкларына түгел, барыбер яшьләр булуыбызга, уртак ниндидер идеяләрбез булуга менә шундый туры калып, без барыбер мәгълүмат алмашырга тиеш. Без ничектер сәяси моментларга бик кирип тормадык, шуңа күрә ул җегетне чакырырга уйладык. Ул менә чын мәгънәсендә шундый ихлас килеп сорады, менә безнең сезнең ничек эшләгәнегезне күрәсебез, иштән карыйсыбыз килә ди. Бу беренче чирак. Соңгы елларда, Соңгы елларда 10-15 елда бу беренче чирак. Алдагы елларның тарихына анда инде олырак ветераннардан сорарга кирәк, бәлки булгалагандыр. Рәсим. Сұрауына давам итеп, инде татар яшьләре шәһри Казан газетасы татар яшьләре көннәрендә татар телен өйрәнү, саклау буенча нинди эшләр алып барылачак? Чөнки гадәттә татар яшьләре үткәннән соң татар яшьләре быел русча гына сөйләште дигән фикер кала, һәм шундый сүзләр дә була, шулай бәядә бирәләр. Чөнки мин үземдә татар яшьләре көннәренең ветераны 21 еллык булганмын икән, санадым бүген 98 елда. Быел нинди эшләр алып барачак телне өйрәнү буенча? Татар яшьләре көннәрендә килгән яшьләр русча сөйләшеп йөрү дөрес булмас инде, уймы? Рәсми апа, ул дөрес түгел, әмма дә ләкин бу чын барлык. Һәм аны чын барлык итеп кабул итәргә кирәк. Кызганыч, ләкин бу шулай. Андый очраклар юк түгел. Без теге күкрәк кагып, бездә бөтен кеше татарча гына сөйләшә дип әйтмибез, чөнки бу ялган булыр иде. Әмма дә ләкин соңгы менә 5 елда без Николай Максимовны чакырабыз татар теле дәресләре укытырга, аның бит инде үзенең методикасы бар, нәкъ сөйләм телен камилләштерә торган. Һәм беләсезме, әгәр дә беренче аны чакырган елларында безнең татар теле дәресләренә 15-20 кеше йөргән булса, мин ел ярым декрет ялында булу сәбәпле узган елны әйтә алмыйм, әмма дә ләкин 2017 елда 35-40 кеше иде аңарда. Демәк, аның методикасы чын мәгънәсендә кызыклы һәм яшьләр аңа йөри башладылар. Аннары беләсезме, татар яшьләре көннәренә килүче егет-кызларның татар телен белү дәрәҗәсе кемдер татар авылларында туып сөйләшергә, камил аралашырга мөмкин. Кемдер гомумән исәмесе сүзен дә белмичә килеп кергән яшьләр дә бар бит безнең. Без, мин беләм, татар яшьләре көннәренең беренчеләрендә бер авыз сүз русча әйткән кешегә штраф салганнар, акчалата. Ул методика белән безгә
Шуңа күрә андай очраклар да булмаган түгел. Ләкин бүген вазгыять андай түгел. Һәм беләсезме, Татарстаннан ул бер төрле күренә, ә менә ул төбәкләрнең үзләренә чыгып карасаң, анда бит гомумән башка төрле. Мәсәлән, күз алдыгызга китерегез, Россиянең нәкъ үзәгендә булган Владимир шәһәрендә безнең мөкаддәс ниченче мәртәбә инде безнең белгечләрне чакыртып 2-3 атна татар теле дәресләре уздырта. Белмиләр алар татар телен. Ул егет кызларның балалары түгел, алар үзләре дә татар телен кызганыч белмиләр һәм татар теле укыта торган белгеч тә таба алмыйлар. Бүгенге көндә бит чит төбәкләрнең иң зур проблемасы нәкъ менә шунда. Китаплар, методика булмауда түгел, укытырга кеше булмауда. Шуңа күрә менә татар яшьләре көннәрендә безнең билгеле радиорубканың көн дәвамында татарча гына җырлар агылачак. Анда утыручы җегетләр фәкать татарча гына интервью алырга тырышачак. Безнең белән татар яшьләре көннәрендә мастер-класслар алып барырга дип махсус менә шу чакырылган Николаевлар, Миңгала Алиевлар, Фаяз абый Хуҗиннар да алар мөмкин хәтле татарча аралашырга, сөйләшергә тырыша, әмма дә ләкин мәгълүматны яшьләргә 100% җиткерү өчен хәтта алар да кайвакыт урыс сүзләре кыстыргалый. Чөнки беләсезме, аны читтән карау бер, ә аның казанында кайнап карау гомумән икенче. Рәхмәт. Менә беләсезме, татарча яңгырасын дип татар теллеләрне генә җыеп була һәм ул бик гади. 150 кешене смена татарча гына булсын дип авыллардан җыеп, әйдәгез әле бергә менә шул 150 баланы җыйык. Чөнки алар татарча камил сөйләшә. Әмма шул проектның идеясы башкада. Ул татар телен камил белгән татар яшьләрен җыю түгел. Ә ул чынлыкта менә теге ватанпәрвәрләр, чөнки алар сүз белән түгел, ә эш белән менә тарихка, мәдәниятка карата һәм юнәлтелгән проектларны булдырырга тели. Һәм менә шул проектларда аларның төбәкләрдә катнашалар, татарлар да, татар булмаган да яшьләр, әмма ләкин аларның татар теленә карата һәм татар тарихына, мәдәниятенә карата кызыксыну хисләре аннары уяна. Шуңа күрә бу менә аны истә тотып, аңлап, без күбрәк менә икенче юлны сайларга булдык. Булай бер лагерь, бер теплоходка 150 татар телле яшьне җыеп, әйдәгез әле татарча гына сөйләшегез әле дип, аның үткәрү мәгънәсе, нәтиҗәсе нәрсәдә була? Бер нәрсәдә. Әлбәттә, әгәр дә менә шул яшьләр башка төбәкләрдән монда Казанга кайтып, менә шул проектта катнашкан яшьләр, алар эшлекле дә бер яктан, икенче яктан татар телле булса, бик тә шәп булыр иде. Әмма менә бүгенге көндә төрлечә була. Әмма ул безне эштән туктарга тиеш түгел һәм без төп идеяны югалтырга тиеш түгел. Төп идея менә монда актив яшьләрне һәм чынлыкта үз эшләре белән, проектлары белән менә милләткә карата менә шундый файда китерә торган яшьләрне туплау. Рәхмәт. Хәерле көн, Казан Фёс, Лейсан Кадырова. Шундый сорау, берсе уточняющий заявка язганда, яшьләр берәр проектта итсен иде дисезме бит. Бу проектны алар сыннан яклыйлар. Билгеле, алар аны үзләре өчен, бу проекттанда үзләре өчен түгел, башкалар өчен сөйлиләр. Башкалар да бу тәҗрибәне тыбалсыннар иде, шулай безнең кебек эшләсеннәр иде дигән фикердә бит инде. Чынлыкта сезнең өчен билгеле очраклар бармы? Кемдер бу проект турында ишетеп, аны үз төбәгендә кабатлаган. Бәлки сезгә булар белән ярдәм сорап, связьгә чыгалардыр. Гомумән, бу проектның рухи яктан байту билгеле инде һәрбер кешегә дә берәр практик файда китерәме мондый очрашулар? Без шуңа күрә инде соңгы 10 ел дәвамында менә шушы проектларны җыеп, без беренчедән махсус ел саен җыентыклар туплыйбыз.
һәм аларны татар яшьләре көннәренә килгән һәрбер делегатның кулына тоттырып кайтарып җибәрәбез. Хәзер инде ул гомумән җиңелләште. Яшьләр өйләренә кайтып җиткәнче ул җыентыклар аларның инде электрон почталарында юлланган була. Һәм беләсезме, чит төбәкләрдә татар яшьләре өчен тормышка ашыра торган проектларның төп идеясе барыбер нигездә мәдәният темасына кагылышлы. Мәдәният, спорт чаралары һәм башкалар ниндидер форум форматында әйе. Шуңа күрә ул бит әле килеп үзеңнекен генә күрсәтү түгел, ә менә шушындыйрак типтагы, мәсәлән, Мәскәү үткәрә икән бу көндә Йолдызлар яңгыры дигән менә шундый татар яшьләре көннәренә һәм яшьләр форумына охшатып проект. Алар бит хәзер бүгенге көндә төрле төбәкләрдә барлыкка килделәр һәм бу нәкъ менә безнең эшнең нәтиҗәсе. Чөнки кайчандыр без менә әйдәгез сез үзегездә дә менә монда Казанга гына татар яшьләре көннәренә елына бер мәртәбә җыелышмагыз. Мәсәлән, Себер федераль округында үзегез җыелышып алыгыз. Мәсәлән, Мәскәү тирәсендәге яшьләр үзегез җыелышып алыгыз. Бер-берегезгә кунакка йөрешегез. Һаман саен Казан чакырганны гына көтеп утырмагыз дигән менә шундый фикерләр безнең яктан яңгыраса, бүгенге көндә алар инде тормышка ашты, шөкер. Алар үзара йөрешәләр, үзара тәҗрибә уртаклашалар һәм менә Тимур Җәүдәтович әйткәнчә, сетевой проектлар алар бүгенге көндә тормышка аша бара. Чөнки безнең милләтебез хәзинәләре профиле сменасы бүгенге көндә Казанда гына узмый. Ул нәкъ шушы көннәрдә үк Новосибирск өлкәсендә дә старт алачак, нәкъ шундый ук исем астында. Һәм без аларга кайчандыр әгәр дә методик юлламалар биргән булсак, көн сайын аларга программа төзегән булсак, хәзер инде алар үзләре дә моның ничек эшләнгәнен бик яхшы белә һәм кайбер үзләренең кызыклы яклары белән инде безнең белән уртаклаша башладылар. Шуңа күрә шөкер, бу проектлар презентация форматында гына калмый, алар тормышка да аша һәм әйткәнемчә яшьләр үзара шундый узышу форматында без яхшырак уздырабыз, сез безгә кунакка килегез һәм менә карап китегез дип бер якын тирәдәге төбәкләрне дә чакыралар. Алар межрегиональ форматка күчә алдылар, үз төбәкләрендә генә бикләнеп, үзара гына аралашып ятмыйлар. Рәхмәт. Сораулар бармы? Әйе. Мөмкин булса тагын бер сорау. Бөтен дөнья татар яшьләре форумында сәләттә чит илдән килгән татар яшьләре бик күп. Менә сезнең проектта Төркия кызыксына дидегез, Үзбәкстаннан бер-ике кеше булса да әйбәт. Башка илләргә чыкканыгыз юкмы? Без барлык яшьләр белән элемтәдә, ләкин әйткәнегезчә шөкер безнең бит бүгенге көндә бер генә оешма эшләми, һәр кешенең үз юнәлеше бар. Шуңа күрә кемдер анда килә, кемдер монда килә. Монда бит яшьләрнең килү Казанга һәм китү финанс яклап менә шул мәсьәлә тора. Шуңа күрә әгәр дә алар быел сәләткәме я булмаса форумгамы киләләр, билгеле инде алар татар яшьләре көннәренә дә килеп тормыйлар. Шуңа күрә кемдер безгә килә, кемдер аларга килә. Без бөтен яшьләр белән дә элемтәдә һәм үзебез дә аларга барып ара-тирә алар нәрсә белән шөгыльләнә икән дип барып кайткалаштыргалыйбыз. Алар белән дә шундый элемтәдә торабыз. Ләкин бу көнгә кадәр менә безнең Үзбәкстан белән Төркия 10 августка хәтле бәлки тагын кемдер килер. Бу иң беренче чиратта без бит аларга килү-китү бәяләрен каплый алмыйбыз. Шуңа күрә ул яшьләрнең үз эшләрендә я булмаса андагы татар иҗтимагый оешмалары өстендә. Бу нигездә менә шуның белән бәйле. Без дә бит Төркиягә елына бер генә ел итәргә барабыз. Күчмә отыраш. Сорауларыгыз булмаса, ашабыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.